Сәлем минем нәни достым. Мин сине бүген табигатьне сынарга чакырам. Әйе, сынарга. Ишеткәнең бармы бу сүзне? Сынау. Мәсәлән, апа-абыйларың үзләрен белемдә, спортта сыныйлар. Кем яхшырак өйрәнгән, яхшы үзләштергән, яки кем биегрәк, ераграк сикерә, тизрәк йөгерә. Үзеңне сынау, үзеңне күзәтү бик мөһим, достым. Ә хәзер табигатьне сынау турында сөйләшик. Борынгы заманнардан ук безнең әби-бабаларыбыз табигатькә бик игътибарлы булганнар. Кайчан кырау төшә, үләнне чык баса, күкрәп куя, сынап барганнар. Һәм сынамышлар чыгарганнар. Хәзер таныштырам сине дә. Ә хәзергә кабатлыйк әле. Сынау, сынамыш. Хәзер мин әйткән сынамышларны истә калдырырга тырыш, кат-кат тыңла һәм табигатьне күзәт. Сына. Башладыкмы? Сентябрьдә күк күкрәсә, көз озак һәм җылы булыр. Дәвам итик әле. Агач яфрак кыймый, кар яумый дигәннәр олылар. Кызык, игътибар итербез әле. Кар төшкәндә яфраклар кыйылып беткән булыр микән? Кыр казлары иртә китсә, кыш иртә килә. Кыр казларын озаттыңмы әле? Кайчан очып киттеләр, достым? Торналар өстән очса, матур, җылы көз озак торыр диләр. Менә бу сынамыш сиңа бигрәк тә ошар. Сентябрьдә кырмыскалар үлән өстендә чабышса, кар тирән булып ятар. Астан йөрсә, кыш озын булыр диләр. Әйдә, достым, кырмыскаларны карарга киттек. Син бик булдырасың. Тормышыңдагы бар сынауларны үтәрлек зиһен телим сиңа.